Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләребез! Кадерле кунакларыбыз! Бүген без Бөтендөнья татар конгрессының Россия күләмендә чыгучы Татарлар газетасының 10 еллык бәйрәменә җыелдык. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов фатихасы белән 2011 елның мартында Халкым минем газетасының беренче саны дөнья күрде. Ә 2019 елдан Татарлар исеме белән айга 2 тапкыр чыга башлады. Бүгенге көндә газета татарлар яшәгән һәр төбәккә барып җитә. Сәламләү өчен Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Шайхразиевны чакырабыз. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле хезмәттәшләр, сезне барыгызны да мәркәзебез Казанда нык көтеп алдык. Шуңа күрә менә кич тә җитте. Матур филармония бинасында очраштык та һәм һәрберегезгә инде бөек татар телендә исәнмесез дип исәнләшеп, кичке очрашуны башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез! Беләсезме, менә инде субханалла, быел мартның соңгы көннәре дип әйтәбез. Шушындый безнең җитәкчеләрне, эшмәкәрләрне, активны Казанга чакырып, бергә җыелып, 9-нчы авыл эшмәкәрләре форумын ачып җибәрдек. Әйтәбез инде 39 өлкәдән 500ләп безнең эшмәкәр һәм җитәкчеләр бүген мәркәзебез Казанда һәм менә инде беренче көн әкренләп кенә тәмамланып килә. Һәм инде без монда үзебезнең Татарлар гәҗитенең 10 еллык бәләкәй юбилеена да җыелдык. Хактан да инде конгресс дигәндә, татарлар дигәндә, Татарстан дигәндә без күпләп бердәм яшәсәк тә, менә үзебезнең тормышта инде субханалла икенче елган конгрессның 30 еллыгын бергәләп үткәрәчәкбез һәм аны ничек итеп матур үткәрү өстеннән хәзер инде бергәләп уйлый башладык. Шул ук вакытта менә шу 30 ел нигезендә бергәләп һәрбер татар кешесенә, гаиләсенә, авылына, районына, шәһәренә, өлкәсенә, иленә барып җитеп, үзебезнең милләтне ныгытырга, саклап калырга һәм инде киләчәктә дә татарлар белеп булып, телебез, динебез, гореф-гадәтләребез, милли киемнәребез, ризыкларыбыз, бәйрәмнәребез белән буыннан буынга әби-бабайдан әти-аналарга, балаларга, оныкларга бирергә дип ныклап, җигелеп, бергәләшеп, кулга кул тотышып эшлибез. Менә без әйтәбез инде массакүләм чаралары дигәндә, бер караганда монда җыелдык, залда 500 кеше утырабыз. Әгәр дә безнең телевидение булмаса, интернет булмаса, гәҗит булмаса, менә бу 500 кеше әле туган якларына кайтып тагын 500гә сөйләгәнче күпме вакыт китәр иде. Ә бүген килеп керәбез, минем хезмәттәшләр инде телефон белән бысын төшерәләр, бысын төшерәләр, интернетка китә, инстаграмга китә. Әле безнең бәйрәм башламады, ә бөтен дөнья инде безне карап укый. Менә тормыш шуңа әйләнде, әйме? Икенче караганда газет дигәндә, газетыбызга 10 ел булса да, менә хактан да мин өлкәләргә барганда, сез килгәндә дә, хактан да безнең Татарлар газеты инде ул безнең рупор. Конгрессның бүгенге көндә субханалла телевидение аша татарлар тапшыру алып барабыз, сайтны күрсәтәбез, социаль челтәрләр бар, журналлар чыгарабыз, республика күләмендә эшлибез. Ләкин Татарлар газеты ул бездә генә һәм берәү генә. Менә 10 ел нигезендә без дөнья күләмендә җепләп, бер-беребезне менә шушы газета аша бәйләп, бүтән милләт халкылар эчендә бөек халык, бөек кеше татар турында мәгълүматны җиткерәбез. Бөек дигәндә ул хактан да шулай. Менә без былтыр Бөек Җиңүнең 75 еллыгын үткәрдек, әйме? А бит Бөек Ватан сугышы вакытында татарлар Советлар Союзы герое буларак икенче халык сан ягыннан. Икенче караганда менә иншалла икенче елга әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез инде, ислам дине кабул иткәнгә 1100 була. Ул безнең туган җирдә, Изге Болгарда. Шуңа күрә тарихыбыз күп булса да, менә һәрбер җирдә ислам дигәндә, татар дигәндә дә җепләп менә шуларны күрсәтер өчен безнең газетабыз бар. Һәм аның төп бурычлары безгә кинода да карасак та, без әйтәбез инде. Без менә шушы газет аша бер-беребез белән бәйләнеп, бер-беребезгә үрнәк булып, аны татарларга һәм бүтән милләт кешеләренә күрсәтеп, горурланып, үзебезгә план корып алга барабыз. Менә бер караганда газет дибез, Гөлназ ханым, баш мөхәррир монда утыра, аның хезмәттәшләре белән айга ике тапкыр кертеп күрсәтәләр. Менә Васил әфәнде шушыны ясадык, Данис әфәнде карагыз бысы булды дип. Бер караганда язу сызу эше кебек. Ләкин ул коллективны караганда алар бит Казанда гына түгел. Алар һәрбер өлкәдән сез чыгара торган газетлар, сез бирә торган информацияне җепләп, шушы газетка язып, без үзебезнең географияне күрсәтәбез. Шуңа күрә карыйсың, Ульянда бар, Самарада бар, Караганда да бар, Калининградта бар, Сахалинда бар, Омскида бар, Астраханьда бар. Һәрбер җирдән чыккан мәгълүматны без куеп, татар гаиләсе, татар эшмәкәре, татар дөньясын бердәм итеп күрсәтә беләбез. Матур итеп, фотографияләр белән, эшләгән эшләребез белән. Шуңа күрә халкыбыз бай, чибәр, эшчән, булдыклы. Менә шушы коллектив бөтенесен бергә күрсәтә. Шуңа күрә инде мин беренчедән бик шатмын. Менә авыл эшмәкәрләре форумы һәм газетабызның 10 еллыгы бергә туры килүенә һәм инде тагын бер мөһим әйбер бар. Менә без үзебез җитәкчеләр буларак күп әйберне, информацияне язабыз, бирәбез. Бәлки менә бүгенге очрашу кайбер кешенең бәләкәй генә үз йөрәгендә дә газетка карата, эшкә карата бәләкәй генә үзгәрештә кертер дип ниятләнеп, менә бүген кичтә инде җыелдык. Шуңа күрә бүген бер караганда очрашу киче, икенче караганда бәйрәм киче, өченче караганда менә 10 еллык бәләкәй генә тарихны карау киче. Шул ук вакытта менә бу бүген мәркәзебез Казанда шулай җыелу, ул берләштерү мөмкинлеге дә, берләштерү чаралары да. Шуңа күрә һәрбер кешегә бүген зур рәхмәтебезне белдереп, иң беренче әйтәбез инде бүген сәламәтлек дип. Менә бер ел китте коронавируска, аңа хәтле без һәрберсе әйтәк, сәламәт бул, будь здоров кына дип әйтә торган идек. Ә менә бу чир бер ел эчендә сәламәтлек булыйк дигән сүзгә икенче мәгънә кертте. Чөнки аралыбызда, дусларыбызда, туганнарыбызда авырып киттеләр. Кайбер шәхесләребез, җитәкчебез бакыйлыкка күчте. Аңлый башладык. Дөнья куы бер караганда бик әйбәт, ләкин әгәр дә сәламәт булып, үз гаиләңдә бәхетле булып, халкың өчен хезмәт итеп, аны бүтәннәр күреп рәхмәт алсаң, шуннан да бәхетле эш, бәхетле тормыш юк дип мин уйлыйм. Шуңа күрә үземнең кыска чыгышны тәмамлап алдыннан иң беренче мин әйтәм инде, сәламәт булыгыз. Гаиләләребездә һәр вакытта да бәхет булсын, аңлау булсын, өмет булсын. Һәр вакытта да үзебезнең әти-әниләргә, әби-бабайларга рәхмәтле булып, шушы үрнәктә үзебезнең балаларны һәм оныкчыкларга тәрбия бирик. Һәм инде һәр вакытта да мәркәзебез Казандамы, бүтән өлкәләрдәме, бүтән илләрдәме, әлхәмдүлилләһ, очрашырга мөмкинлек тудырсын һәм безнең һәрбер очрашу мизгелләре алар бәхет нигезендә, уңышлар нигезендә, сөйләшүләр нигезендә генә булсын дип теләп калам. Бик зур рәхмәт. Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Шәйхиева Гөлназ Фердинанд кызы. Менә татарларда һәр вакытта да шулай бүләкне начальниклардан башлыйбыз. Хәсәншина Гөлнур Мөдәрис кызы. Исмәгыйлева Фирдәвес Рәис кызы. Хәсәншин Ринат Хәсән улы. Васил әфәнде, бик зур рәхмәт. Мескенләнмик, әле горур булыйк. Горур булуларга ни җитә? Сокланабыз хәтта бөркеткә дә, очса гына күктә биектә. Сокланабыз хәтта бөркеткә дә, очса гына күктә биектә. Син бит халкым бөркет нәселеннән, һич килешми сиңа мескенлек. Дошманнарың хөрмәт итсен дисәң, горурлыгың итсен өстенлек. Дошманнарың хөрмәт итсен дисәң, горурлыгың итсен өстенлек. Матур халык, бит без горур халык, күпме исәләр дә алыптык. Милләт үлми, горурлыгы барда, горурлык ул безнең таныклык. Милләт үлми, горурлыгы барда, горурлык ул безнең таныклык. Син бит халкым бөркет нәселеннән, һич килешми сиңа мескенлек. Дошманнарың хөрмәт итсен дисәң, горурлыгың итсен өстенлек. Дошманнарың хөрмәт итсен дисәң, горурлыгың итсен өстенлек. Яшереп яктырмыйча йөрәкләрдән ни кадерле гайрәт көч барын. Яшик җирдә бер дә кимсенмичә, башны биек тотып татарым. Яшик җирдә бер дә кимсенмичә, башны биек тотып татарым. Син бит халкым бөркет нәселеннән, һич килешми сиңа мескенлек. Дошманнарың хөрмәт итсен дисәң, горурлыгың итсен өстенлек. Син бит халкың бөркет нәселеннән, һич килешми сиңа өстенлек. Дошманнарың хөрмәт итсен дисәк, горурлыгың итсен өстенлек. Дошманнарың хөрмәт итсен дисәк, горурлыгың итсен өстенлек. Горурлыгың итсен өстенлек. Горурлыгың итсен өстенлек. Раяз Фасыйхов. Бәйрәм белән, дуслар, милләттәшләр. Татарлар газетасы дәвамында Татмедиа Республика агентлыгы белән берлектә нәшер ителә. Шул вакыт эчендә журналистларның бәллүр каләм иясе булды. Күп милләтле Россия бәйгесендә беренче урынны яулады. Ә хәзер сәхнәгә Татмедиа Республика матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе урынбасары Илдар Флюс улы Миргалимовны чакырабыз. Татмедиа матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы исеменнән Татарлар газетасын, аның коллективын, аның укучыларын шушы кечкенә юбилей белән чын күңелдән котлыйм. Кечкенә генә юбилей булса да, бу инде газетаның, редакциянең бик нык нык аякта басып торуын һәм аның зур киләчәге булуын раслый. Чөнки менә бүгенге глобализация заманында милли идеалларны алга сөрә торган, милли үзаңны күтәрә торган басмалар алар бик кирәк. Шуңа күрә менә шушы эштә сезгә бары тик уңышлар гына насыйп булсын. Монда инде әйтелде, газета менә шушы кечкенә вакыт эчендә инде күп төрле бүләкләргә һәм премияләргә лаек булды. Ул чыннан да лаек. Бу газетада һәм редакциядә көчле, тәҗрибәле журналистлар эшләвен күрсәтә. Һәм менә шушы газета инде үзебезнең милли матбугатта үз урынын алды һәм аның киләчәге дә бик зур булачак дип ышанасы килә. Һәм инде агентлык исеменнән сезгә рәхмәт хатын тапшырасым килә. Татмедиа Республика матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгының рәхмәт хаты белән Татарлар газетасының иҗат төркеме бүләкләнә. Илдар Флюсович, рәхмәт. Татарлар газетасы халкыбызның затлы, зыялы ул кызлары, алар башкарган үрнәк эшләр татар дөньясындагы мөһим вакыйгалар хакында яза. Алай гына да түгел, Татарлар газетасы милләттәшләребезнең нәсел җепләрен барларга да ярдәм итә. Мисал өчен, Американың Калифорния штатында гомер итүче Фарук ага Гыйззәтуллинны Башкортстанда яшәүче туганнары Татарлар газетасы аша эзләп тапты. Сүз Фарук аганың үзенә бирелә. Игътибар экранга. Исәнмесез, минем милләттәшләрем. Минем исемем Фарук Гизатуллин. Мин хәзер 58 елдыр Америкада яшим. Американың Калифорниясында. Татарлар газетасының 10 еллык туган көнен бүген тәбрик итәсем килә. Һәм аларга мин бик бурычлы калдым. Гөлназ Шәйфигә дә бик бурычлы калдым. Нигә? Çünkü алар безнең hakkımızda 4 yıl evvel gazetede yazdılar. Şunu anlatmak için sizge biraz gailemni anlatayım. Etiyem Kazan'da tuğan 1918 yılında Revolution vaktinde Kazan'dan kaçıp Kıtay'ın Harbin degen şehrine gitken. Eniyemnin etisi, ul da Kazan kişisi, Ebem Samara'da tuğan. Eniyem ile etiyem Harbin'de ilengeç Japonya'ya küçükenler. Ben Japonya'da tuğdum. Benim kardeşlerim bütünsi Japonya'da tuğduk. Benim eniyemden tuğanları Nikolayski ama orada kalgan için biz onlar bilen hiç yazışalmadık. Күрешә алмадык ve tamamen alarны югалттык. Алар да безне югалттылар. 100 ел югалттык. 4 yıl evvel Gülnaz Şeyfi Hanım Tatarlar Gazetesi'nde bizim hakkımızda yazdılar. Nikolayski Amur'unu bütünsün anlattılar. Şu Ufada bir gaile bunu okugaç bizni birden birge tanıganlar ve Gülnaz Hanım'a haber verip bizning bilan tanıştılar. Bu Tatarlar Gazetesi hem Gülnaz Şeyfi Hanım bulmasaydı, bizim hakkında yazmasalar idi, biz Nikolayski Amur'daki tuganlar bilen tanışabilmeydik. Tatarlar Gazetesi'ne uzun, bəxtli, hem şadlıklı yıllar tilim Allah Teala'dan. Amin. Bütün herkes sağ selamet bulunuz. Sağ bulunuz. Benim Рөстәм Закиров. Баянда Айнур Муратов, Әлфис Галиуллин, скрипкада Динә Закирова. Татар халкы моңлы җырлары, бай тарихы, гореф-гадәтләре белән көчле. Кыйммәтле мирасыбызны саклап калу максатыннан 2020 елның август аенда Казанда узган милләт җыенында Татарлар гамәл стратегиясе кабул ителде. Анда телебезне саклау, милли мәгарифебезне үстерүгә зур урын бирелә. Россия төбәкләрендә белем алучы татар балаларына ана телен өйрәнү өчен татар теле дәреслекләр дә җибәрелә. Татарлар газетасы бу юнәлештә башкарган эшләре турында да даими яктырта. Бу урында сәхнәгә Татарстан Республикасының мәгариф һәм фәне министры Илсур Гәрәй улы Һадиуллинны чакырсак, бик дөрес булыр. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле туганнар, дуслар. Чыннан да менә бүген шушы матур залда милләтебез бергә җыелып, милләт вәкилләре җыелып, регионнардан, чит илләрдән килгән безнең милләттәшләребез бергә җыелып, матур итеп шушы җырлар, биюләр тыңлау, бергәләп фикер алышу һәм үзебезнең бер-беребезгә карап соклану ул зур бәхеттер. Ни өчен сокланабыз? Чөнки без татарлар, без горур халык, бөек халык, телле халык, моңлы халык һәм әлбәттә тәртипле һәм тырыш халык. Әгәр дә тырыш булмасак һәм тәртипле булмасак, бүген без монда җыелып, эшмәкәрләрне җыеп, аларның хезмәтләренә бәя биреп, аларның кул куйган хезмәтләренә сөенеп утырмас идек. Чөнки регионнарда эшләп, үзләренең юлларын табып, милләткә хезмәт итеп һәм милләтне алга сөреп яшәүче эшмәкәрләр, алар бит тел белән, әдәбият белән бергә алга таба сөрәләр, яшь буынны тәрбияләүне, аларны үстерүне һәм әлбәттә аларны чын мәгънәсендә татар булып, үзләренең эшләрен табып, үзләренең гаиләләрен төзеп, үзләрен алга таба горурлы, горур халык булып яшәрлек итеп үстерәләр. Шуңа күрә сезгә барыгызга бик зур рәхмәт, беренчедән, икенчедән, менә бүгенге бәйрәм шушы Татарлар газетасының 10 еллык бәйрәме. Минем халкым, халкым минем дигән башланган газета хәзер Татарлар исеме астында чыга. Ул безнең мәдәниятебезне, мәгарифебезне, милли мәгарифебезне, эшмәкәрләребезне, галимнәребезне, гомумән татар милләтендә булган барлык халкыбызны горурлык хисе белән сугарылган газета, аларны күрсәтүче газета, аларны җиткерүче газета. Шуңа күрә беренчедән бик зур рәхмәт шушы газетаны нәшер итеп, аны үстереп, аның тиражын арттырып, сибелгән татарларыбызга, регионнарга җиткереп торучы Бөтендөнья татар конгрессына. Аннан соң аның мөхәррире Гөлназ ханым, Гөлназ ханым Шәйхигә, Фердинанд кызы Шәйхигә. Ничә еллар буе менә шушы матур коллектив белән бергә эшләп, татарлар арасында йөреп, алар белән үсеп, алар белән камилләшкән Гөлназыбыз бүген тагын бер тапкыр шушында, шушы газетның 10 еллык кечкенә генә булсын юбилеен үткәрергә чакырды. Һәм шуңа күрә Татарстан Фән һәм мәгариф министрлыгы исеменнән, безнең укытучыларыбыз исеменнән, әти-әниләр исеменнән Гөлназны, аның коллективын, гомумән татар конгрессын, татар халкын бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәбез. Исәнлек, саулык, уңышлар, бәхет, шатлык телибез. Әгәр дә бу газет битләрендә милли мәгарифебез тагын да күбрәк урын ала икән, аның укытучылары, балалары, әти-әниләре, әйтер сүзем бар, горурлык сүзе белән, горурлык хисе белән сугарылган яңадан яңа язмалар урын ала икән һәм алар безнең барыбызга да барып җитә икән, бу бит зур бәхет, бу бит зур шатлык, бу бит безнең яшәешебез һәм бу безнең зур горурлыгыбыз. Шуңа күрә Гөлназ ханым сезне тәбрик итәбез. Менә бу адреста иң матур сүзләр язылган. Сезгә исәнлек, саулык телибез. Алга таба да менә шулай яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Форсаттан файдаланып шуны гына әйтәм, хөрмәтле иптәшләр, туганнар, милләттәшләр, татар мәгарифен, әгәр дә без аны Казанда, регионнарда, республикабызда гына түгел, бөтен җирдә алга таба сөрәбез икән, менә президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов быел бит инде безнең туган телләр елы һәм халыклар бердәмлеге елы игълан итте. Шушы ел кысаларында, аннан соң Россия күләмендә безнең фән һәм яңа технологияләр елы дип игълан ителде. Әгәр дә алга таба үзебезнең киләчәгебезне булдыру өстендә барыбыз да эшлибез икән, бу безнең бердәм һәм бергә зур уңышыбыз булыр иде. Исән-сау булыйк, сау-сәламәт булыйк, бәхетегез, шатлыгыгыз һәрвакыт артып торсын. Хозурыгызда Алчәчәк балалар бию ансамбле. Татарлар газетасын язу таный башлаган баладан алып, ак әбиләребезгә кадәр укый. Мамадыш районы Югары Кыерлы авылында яшәүче хезмәт ветераны Нурия апа Хисматуллина газетабызны беренче саныннан ук алдыра. Нурия апаның үзенә сүз бирик. Игътибар экранга. Менә минем кулымда Татарлар газеты. Мин, минем хәзер бу газеткә күңелем керде. Бик яратам, бик көтеп алам. Хәтта нишләп атна саен чыкмый икән бу дип тә дигән ниләр дә килә минем башыма. Вакытым булмаса да моны укырга вакыт табам. Менә миңа бик ошый. Шулай тагын шушы газетны чыгаруыгызны дәвам итегез. Бөтен ниләре дә ошый, бигрәк тә монда кул эшләре миңа ошый торганнары. Һәм татарлар тормышы, бүтән чит илдәге татарлар тормышы турында безнең беләсебез килеп тора. Әле без аны телевизордан да карыйбыз, но шулай да газетныкы икенче төрле, бигрәк ошый миңа. Халкыбыз бөек шәхесләре белән данлыклы. Аларның исемнәре тарих битләренә алтын хәрефләр белән язылган. Татарлар газетасы әлеге шәхесләр хакында да бай мәгълүмат бирә. Татар хатын-кызларының язмышын өйрәнүче галимә Тәэминә Биктимирова газетаның беренче саныннан ук үзенең язмалары белән халык күңелен яулап алды. Милләтебезгә хезмәт иткән күпме асыл зат турында мәгълүмат бирә ул. Сәхнәгә галимә, тарих фәннәре кандидаты Тәэминә Әхмәт кызы Биктимированы чакырабыз. Хөрмәтле кунаклар, без бүген үзебезнең яраткан газетыбызның юбилеен бәйрәм итәргә килдек. Киләчәккә Ходай Тәгалә безнең ярдәменнән ташламасын. Мин сугыш чоры баласы. Шуңа күрәдерме, сугыш вакытларында иң авыр хәсрәтләрне, ачы хәсрәтләрне йөрәкләренә салып, сугышның бөтен җәфасын күргән һәм җиңү өчен Сослангирга барып урман кискән, Нижний Тагилдән алып Владимир өлкәсенә кадәр торф чыгарган һәм 40 градуста окоп казыган әниләр турында яздым мин. Безнең буын татарның чын тарихын да, андагы шәхесләрне дә белми үсте. Безгә белергә ярамаган икән. Аллага шөкер, бәхетем булгандыр. Диссертациямнән материал җыйган вакытта мин 9 архивтан җыйдым һәм шунда мин татар кызларының күбесен, шәхесләрне белә алдым. Безнең татар кызлары үзебезнең әлифбадан, әлиф бити сиҗмхихдалдан башлап, мәдрәсәләрне бетереп, Европаның иң алдынгы университетларыннан саналган Мюнхен, Женева, дөньяның атаклы университеты Сорбонна, Петербургта Бестужев курслары дип аталган, рус кызлары өчен генә ачылган 8 институтның барысын да укыганнар. Һәм бу кызларның тормыш өчен куйган максатлары халкыбызга хезмәт итү булган икән. Әгәр безнең бу кызларның тормышларын карап, газеталардан укып, архивлардан карасан, аларның бөтен маллары, бөтен көчләре үзебезнең татар халкына хезмәт итүгә багышланган икән. Кемнәр генә юк безнең татар кызлары арасында. Тарихларда кабатланмаган, кабатлана алмаган да кызларыбыз бар безнең. Бер ике генә мисал китереп китим. 1908 елны татарның атаклы муллалары яңача укытуны, дөньяви фәннәр укытуны ничегрәк алып барырга икәнен сөйләшер өчен татарлар яшәгән авыл җирләрдән мөгаллимнәрне чакыралар. Һәм шушы эшләре өчен аларны 1908 елны Вологдага сөрәләр. Әтиемә авыр булыр дип, 14 яшен әле генә тутырган Әминә исемле кызы Салихҗан Бародиның Вологдага сөргенгә китә. Без, безнең буын декабрист хатыннарына сокланып үсте. Әмма 14 яше әле генә туган кызның әтиемә авыр булыр дип үзе теләп Вологдага сөргенгә киткәненә нинди сүзләр белән генә аңлатып булар икән? Тагын бер мисал китерәсем килә сезнең игътибарыгызга. 1913 елда империалистик Беренче дөнья сугышы башлангач, Петербург мулласы Садретдин хәзрәт белән Мәүдүдә абыстайларның иң талантлы балалары сугышка алалар. Садретдин хәзрәт кечкенәдән сукыр мулла, Петербургның Сабур мәчете мулласы. Ә Мәүдүдәсе хәзерге Балык Бистәсе районының Олы Тегермәнлек авылы кызы. Һәм шуларның балалары инде кайта дип торган вакытта гына үлгән хәбәре килә. Алар сөйләшәләр, баланың каберен зиярат кылырга кирәк бит. Нишлик икән? Һәм Мәүдүдә татар хатыны генеральный штабка бара. Ничек итеп ул үзенең ана хисләрен, олы хисләрен аңлата алгандыр, һәм ул вакытта хәрбиләр нинди булгандыр. Алар Мәүдүдә абыстайга фронтка барырга рөхсәт бирәләр. Ә бала Галиция, Австрия, Венгрия җирләрендә сугышкан була. Фронтка барып җиткәч, Мәүдүдә абыстай фронт штабына керә. Аны анда да аңлыйлар. Аңлап кабул итәләр һәм ярдәмгә ике солдатны бирәләр. Баланың йөргән сугышкан частының юлларын күрсәткән карта биреп чыгаралар. Һәм кайсы туганнар каберлеге дип аталган чокырлардан кайсы җирләрдә эзләргән өйрәтәләр. Мәүдүдә ханым 6 чокырны ачтыра. Алтынчысында үзенең баласының аягындагы миңе буенча эзләп таба ул. Һәм 2 ай Петербургка алып кайта баланы, 2 групп ясатып. Рәхмәт бу анага. Җаннары җәннәттә булсын бу ананың. Минем хатын-кызлар турында бик озак сөйләр идем сезгә. Әмма бүген шундый көне озак сөйләп булмый. Әмма без үзебезнең газеталарда татарларыбызга хезмәт иткән дин әһелләребезне дә яздым. Аларның берсе Тахир абый Ильяси. Ул 1920-21 еллардагы ачлык вакытында Төркиягә барып татар халкы өчен ризык җыя, акча җыя. Һәм Америкага җибәргән акчасына Америка безгә ярдәм итә башлый. Әхмәтҗан Мостафин, Мөхәммәдия мәдрәсәсенең беренче әйткәндә проректоры. Шушы ачлык үтү белән Кабан арты мәчетен салдыруга ирешә ул. Һәм соңыннан әйтәсем килгән ягын бер муллабыз бар, Кашафетдин Тәрҗемәни. Әлки районының Әнҗерә авылыннан чыккан кеше ул. 1926 елны дөньяның, бөтен дөньяның мөфтиләре җыелып Мәккәгә конгресска киләләр. Мөфтиләре һәм алдынгы дин галимнәре. Шушы конгресста 50 документ кабул ителә. 38-ен Кашафетдин Тәрҗемәни эшләп бирә. Бөтен дөнья мөфтиләре, галимнәре, дин галимнәре сокланалар. Сәгуд Гарәбстанының короле килә дә рәхмәт әйтә. Әфәндем, кал бездә, үзең теләгәнчә яшәрсең, ди. Кашафетдин кайта. 38 елны Сталинның иң кабахәт Коми АССРдагы лагерында җан бирә ул. Һәм тарихта кабатламас тагын бер хәл, шушындагы тоткыннар Кашафетдин Тәрҗемәнинең рәхмәт әйтеп, аның бөеклеген аңлап, төрмә хуҗаларыннан сорыйлар, шу концлагерь хуҗаларыннан. Аны мөселманча күмергә рөхсәт сорыйлар. Тегеләрнең бирми хәлләре булмый. Тәбәрәк әйтеп, күтәреп барып, җәсәден җиргә шулай куялар. Мин әйткән муллаларның барысы да Сталин репрессиясе корбаннары. Алар бик күп. Алар бик күп. Шулай булса да, мин әйтер идем. Татар берсенә берсе ярдәм дә иткән, аңлый белгән икән. 1917 елгы революциядән соң Германиягә китә алган атаклы Яушевларның бер балалары немкага әйләнгән, бай булган, байлык туплаган һәм Бөек Ватан сугышы елларында Муса Җәлил оештырган Берлинда оештырган оешманың шушы безнең әсирләребезне ярдәм итеп торган матди ярдәм. Үзенә әгәр белгән булса, нәрсә булганын белгән булыр иде ул. Белгән булгандыр инде ул. Әмма шул кадәрнең ышанган, үзенең булдыклылыгына ышанган һәм шулай итеп сугыштан соң бик озак еллар үткәченнән генә туганнарына кайтып сөйләгән үзенең нинди ярдәм иткәнен, кемнәрне күргәнен. Безнең язучылар, безнең журналистлар эзләсеннәр иде бу кешеләрне. Тапсыннар иде, чыгарсыннар иде халыкка. Яшәсен безнең татар халкы, яшәсен безнең туган телебез, я Рабби бир Ходаем. Без бер-беребезне онытмыйча, бер-беребезгә ярдәм итеп, киләчәктә дә татар булып яшәсәк ие. Рәхмәт сезнең барыгызга да, эшләрегездә уңышлар булсын. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Тәэминә ханым. Сәхнәдә Резидә Шәрәфиева. Яшәү үзе бәхет, яшәү үзе бәхет. Байлык мәшәкатен, тормышның рәхәтен бүләк итә сабый дөньяга. Яшәү дәвам итә, алда ниләр көтә, торган саен ныграк сынала. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын тәхет, белеп яшик җирдә кадеренә. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын тәхет, белеп яшик җирдә кадеренә. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү ярыш микән, әллә ялгыш микән, аңлый алмас адәм баласы. Борчу куанычын, шатлык юанычын, иңгә салып күпме барасың. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын тәхет, белеп яшик җирдә кадеренә. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын тәхет, белеп яшик җирдә кадеренә. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп, һәркемгә дә гомер кадерле. Гомер шулай үтә, алда ниләр көтә, хәерлесен теләп һәр эшенең. Сөюгә тиенеп, сөеп һәм сөелеп, яшә җирдә яшә, әй кешем. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын тәхет, белеп яшик җирдә кадерне. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын тәхет, белеп яшик җирдә кадерне. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп, һәркемгә дә гомер кадерле. Һәркемгә дә гомер кадерле. Яшик, яшик бәхет теләп. Резидә Шәрәфиева. Бөтен Россия күләмендә айга 2 тапкыр чыга торган Татарлар газетасы ил чикләрен узып, ерак һәм якын чит илләрдә дә үз укучыларын тапты. Татарлар газетасы ай саен аларга да барып ирешә. Бельгия татарлары да газетаның яңа санын кунак көткән кебек көтә. Әйдәгез сүзне Бельгия татарлары оешмасы җитәкчесе Лилия Вәлиевага бирик. Игътибар экранга. Олуг бәйрәмегез белән чын күңелдән сезне котлыйбыз һәм рәхмәтләребезне җиткезәбез. Әлбәттә, мәгълүмат бүгенге көннәрдә төрле формаларда булырга тиеш. Безгә Инстаграм да кирәк, зур игътибар белән радио тапшыруын да тыңлыйбыз һәм кызыксынып телевизорда карыйбыз. Ләкин классика, гәзитләр кәгазьдәге безгә бик мөһим. Менә бу Татарлар газетасы безгә дә Бельгиягә зур конвертлар белән һәр айны килеп җитә. Мин тырышам инде безнең татарларга бу мәгълүматны җиткезергә һәм кешеләргә зур конвертларны биргәч, үзләре алар ачалар, күз яше белән җылыйлар, йөрәкләренә куялар. Бу бик зур хәзинә, зур сәлам тарихи безнең республикабыздан. Дәвам итегез зинһар өчен үзегезнең иҗади эшләрегезне, зур уңышлар сезгә телибез. Безне онытмагыз, безгә бу мәгълүмат бик мөһим. Пермь краеннан Гүзәл Чулман халык ансамбле. Гүзәл Чулман халык ансамбле, Пермь крае. Татарлар газетасы читтә гомер итүче милләттәшләребезнең бик азга гына булса да туган ягын, туган җирен сагыну хисләрен дә басарга ярдәм итә. Чөнки газетада татар авыллары яшәеше, аның булдыклы халкына, истәлекле тарихи урыннарына багышланган язмаларга шактый урын бирелә. Авыл милләтнең сакчысы, халкыбызның телен, гореф-гадәтләрен һәм йолаларын авыл саклый. Сәхнәгә Башкортстаннан килгән кунакларыбызны чакырабыз. Бөтенроссия татар авыллары оешмасы җитәкчесе Фәнир Гыйльметдин улы Галимов белән Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Фән Вәлиәхмәтовны чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Инде менә без Башкортстанда безнең якта гына җырлый торган армиягә киткән чакта һәрберебез кызлар да белә инде аны машинага төялеп, җырлай-җырлай урам әйләнеп безне армиягә киткәндә чакыра торганнар иде, күршедә туган да чакырадыр иде, бер унар кешегә кереп кулҗаулыклар биреп озата торган иде. Менә шушы җыр инде безнең Фән белән без районнарыбыз кырыйда гына бергә һәрвакыт һәм инде менә шушы җырны заманында җырлап киткән җырлар. Бу татар гәҗите безнең безнең иң әйбәт татарларга кирәк гәҗитләр дип уйласым килә минем. Чөнки бу гәҗиттә безнең бөтен татарыбызның, бөтен авыл тормышының бирә торган нечкәлекләре белән аңлап бирә торган гәҗит. Бүтән гәҗитләрдә менә мин район үзебезнең гәҗитләрендә, республика гәҗитләрендә карыйм, андый иттереп, матур иттереп бары безнең татарның авылының матурлыгын китереп бирә, бирмиләр. Ә менә бу гәҗиттә бөтен матурлык татар кешесенең авылының матурлыгын бирә, эш авыл кешесенең һәм инде шушында эшләгән трактористының да, аларның үзләренең шундый матурлыкларын, үзенә генә хас булган матурлыкларын бирә торган гәҗит. Без инде бу гәҗитне бик яратабыз һәм инде һәрдаим мин инде үзебезнең эшчеләргә, үзебезнең райондагыларга бу яздыртып алам һәм инде мин инде монда да уйлыйм, менә безнең 40 ка якын өлкәдән килгән һәрбер безнең эшмәкәр үзенең эшчеләренә, үзенең авылдашларына, үзенең ниләренә шушы гәҗитне яздырып алып бирсә, миңа калса, бик унар гына гәҗит алсак та, без уже 5000 гәҗит 500 кешегә туры килә. Шушыны без барыбыз да шушы матурлыгыбызны күрәйек әле, үзебезнең һәрбер регионда барган әйберләрне бер-беребезне күрәйек шушы гәҗит аша да. Интернетта гына түгел, без инде әзрәк олы буын кешеләре бик интернетта утырмыйбыз. Без эшләйбез һәм инде шушы гәҗитләрне карайбыз. Шуңарга тәкъдимем шул, унар гына гәҗит булса да һәрберебезгә алыйк, бүгенге көннән шуны эшләйек һәм инде үзебезнең шушы татар гәҗитен күтәрәйек. Без шуның белән үзебезнең алдагы бу перепись сан алу безнең шушында да ул бик файдасы булыр дип уйлыйм. Анда да безнең шушы безнең бер өлешебез булыр дип әйтәсе килә. Сезгә шушы гәҗиттән матур лыклар күрергә һәм инде үзебезне шунда күреп сокланып яшәргә язсын. Инде Фән абый, сиңа микрофон тапшырам. Мин инде шулай теләп, рәхим ит. Ярар, бик рәхмәт. Чыннан да бик атаклы теге булган кешеләрне беренче биткә матур итеп фотоларын куеп чыгара торган газет бит инде. 9 майда чыга торган газетка мин дә эләктем, менә Герман җырлап инде дигән шикелле. Мин шуннан бик инде күптән укып барам, анда инде бик матур гына, кыска гына, шул хәтле истәлекле итеп язылган мәкаләләр. Менә шусы озын түгел, бөтен әйбер аңлашылып тора. Менә шул газетка озын гомер телик һәм инде дәвамлы булсын. Гөлназга Алла ярдәм бирсен. Күпме мәгълүмат җыеп, бөтен Россия татар авылларыннан күпме хәбәрләр килә бит, барысын да инде чагылдырырга тырышып язсын да язсын. Менә шул изге теләк. Шушы әле җырлап чыккан көйнең дәвамын җырлап китәрмен инде, бүтән көйгә күчеп булмас. Җидегән йолдыз ничә тапкыр күчә икән таңнарда, без китә дип кул салмагыз безнең сөйгән ярларга. Без китә дип кул салмагыз безнең сөйгән ярларга. Иртән искән таң җилләре агач башына тими, чәчкәләр кебек яшь гомерем тын алган саен кими. Чәчкәләр кебек яшь гомерем тын алган саен кими. Başındagı kalpağının ak çuqların aldırma. Min kul salgan billerine başkadan kul saldırma. Min kul salgan billerine başkadan kul saldırma. Фән Вәлиәхмәтов, сезнең көчле алкышлар. Халкыбыз борынгы заманнардан ук һөнәрчеләре, кул осталары белән дан тоткан. Күз явын алырлык күн читекләребез, ука башлы сөлгеләребез, энҗе мәрҗән белән чигелгән калфакларыбыз уңган татарларның хезмәт җимеше. Бүгенге көн осталары турында Татарлар газетасы таныштырып тора. Оренбург өлкәсе татар хатын-кызлары үзләре бәйләгән нәфис шәлләре белән дөнья халкын шаккатыра. Алар бәйләгән шәлләр балдак аша уза, космоска да менде. Оста шәлче Флюра ханым Аблязованы сез экранда күрәсез. Ә хәзер сүзне Флюра ханымның кызы, Оренбург шәлчеләре оешмасы генераль директоры Альбина Әпсәләмовага бирәбез. Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Яраткан газетабыз. Оренбург татарлары исеменнән ихластан, ихлас күңелемнән котлыйм. Без бүген бик зур мәртәбәле чарада. Татарлар газетасы һәрбер татар кешесенең йөрәге, үзәге дип уйлыйм. Һәрберебезнең, һәрбер өлкәдә торган, яшәгән милләттәшләребезнең рухын җиткерә. Газетадагы материаллар аша без бер-беребезнең сулышын тоеп яшибез. Газетам, рәхмәт сиңа, дип әйтәсем килә. Һәм дә инде Татарлар газетасы бик күп бәйгеләр уздыра. Менә шул бәйгеләр безгә, һәрберебезгә бик тә кирәк. Без аны көтеп алабыз. Һәм дә инде менә без Оренбург шәлчеләре тарафыннан, үземнең исемнән шәхсән, шушы бәйгедә җиңүче бер ханымга Оренбургтан йомшак мамык шәл бүләк алып килдем. Шушы шәлне Гөлназ апа Шәйхигә тапшырырмын. Зур рәхмәт. Зәйнәп Фәрхетдинова җырлый. Баянда Айнур Моратов, Әлфис Галиуллин. Сыерчыгым, кайттыңмыни туган үскән илеңә? Урман кырларың әйлән дә, сәламең бир гөлеңә. Сау кайткансың, сайра әле, канат шыткан җирләрдә. Әнкәм кабере өстендә, моңсу җилләр искәндә. Оя да юк, йорт та ятим, өзгәләнмә үзәгем. Үз ояңа ояласаң, тынычланыр йөрәгем, тынычланыр йөрәгем. Туган якка кайттым әле менә. Сагындырган читтәге йөреп. Хатирәләр уяу карты кырыкта. Бала чагым чыга йөгереп. Иянкеләр һаман шул икәнләр. Кычытканнар һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Эзләремне саклый Ык буйлары. Бу сукмактан үрдәк каз туды. Әрәмәдә бөрлегәннәр издем. Басмаларга басып кер юдым. Иянкеләр һаман шул икәнләр. Кычытканнар һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Түрендә мин утырткан сирень. Серен саклый башка берәүнең. Якыннарым мине юксыналар. Киялеге читтә йөрүне. Иянекеләр һаман шул икәнләр. Кычытканның һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Туган якка кайттым әле менә. Урамнардан кат-кат урадым. Бала чагым чыкты, арттан калмый. Авыл хәтеренә уранып. Иянекеләр һаман шул икәнләр. Кышлар һаман шул икән. Рәхмәт. Кешеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Кемнәр исән, кемнәр юк икән. Рәхмәт. Ешрак очрашып торырга язсын. Рәхмәт бүгенге бәйрәмне оештыручыларга. Татарлар гәзитенә озын юл. Зәйнәб Фәрхетдинова. Баянда Айнур Моратов һәм Әлфис Галиуллин. Илаһи ният кылдым. Дин һәм тормыш. Бу Россия күләмендә чыгучы Татарлар газетасының даими сәхифәләре. Анда ислам дине, мәчетләр тарихы, дин галимнәре, яңа төзелгән иман йортлары һәм мәдрәсәләр эшчәнлеге турында язылган. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә, әлеге сәхифәгә битараф түгел. Казахстанның Алма-Ата каласында гомер итүче галим, фәннәр докторы Гриф ага Хәйруллинга да якын әлеге сәхифә. Дини яшәешебез, милләт язмышы аның шигырьләрендә төп темаларның берсе. Бүген ул үзе дә безнең белән. Игътибар экранга. Хәерле сәгатьләр барчагызга да, мөхтәрәм җәмәгать. Татарлар газетының юбилее уңаеннан шушы газетка катнашы булган барлык милләттәшләремне ихлас күңелдән тәбрик итәсем килә. Мондый вакытлы матбугат чарасын оештыру, аның эшен юлга салу Бөтендөнья татар конгрессының уңышлы чаралары исәбенә керә. Казахстандагы татарлар бу газетка кызыксынып карыйлар. Таралып яшәгән татарның кайда гына торуына карамастан, татарлыгын саклап калырга омтылуы, менә шул юнәлештәге чаралары, тәҗрибәсе безнең дә эшебезне баетырга ярдәм итә. Безгә газетның гореф-гадәт, авылым кешеләре, гамьле әңгәмә, кыска хәбәрләр, ерактагы якыннар, иҗат һәм башка рубрикалар якын. Газета аркылы без төрле яктагы татарлар тормышы белән танышабыз. Әлбәттә, һәркем үз төбәгендәге эшнең газетта күбрәк яктыртылуын телидер. Без дә шулай. Кадерле редакция хезмәткәрләре, сез бик кирәкле һәм әһәмиятле эш белән мәшгульсез. Газетны тулы һәм бай эчтәлекле итеп чыгару ул олы хезмәтне таләп итә. Сез шул эшне югары дәрәҗәгә, җиренә җиткереп эшлисез. Сүземне, котлавымны татармын дигән шигырем белән йомгаклыйсым килә. Хәрәмче зат күпме гасыр буе гайбәт сатты татар хакында. Мин бер кисәкчеге шул кавемнең, татар үҗәтлеге холкымда. Татар болай, я тегеләй диеп, сүз куертма минем артымнан. Татар булуыма горурланам, мин баш тартмам туган халкымнан. Нахак бәла ягып, мәсхәрәләп, яманатын сатма татарның. Татар булып тудым, татар булып үстем, татар булып яшим, татармын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, җәмәгать. Хушыгыз. Татар халкы бай әдәби һәм мәдәни мираска ия халык. Безнең 1000 еллык әдәбиятыбыз, гасырдан артык тарихы булган театрыбыз бар. Без Кол Галиле, Тукайлы, Җәлилле халык. Без Шиһабетдин Мәрҗаниле, Каюм Насыйрилы, Ризаэддин Фәхретдинле, Гаяз Исхакыйлы халык. Без Галиәсгар Камаллы, Габдулла Кариевлы, Кәрим Тинчуринлы халык. Татарлар газетасы Театр, кичә, бүген, иртәгә сәхифәсе аша укучыны театр дөньясы белән дә таныштыра. Сәхнәгә бу басма белән ун ел хезмәттәшлек итүче, театр сәнгате, күренекле театр эшлеклеләре турында мәкаләләр, хезмәтләр авторы, Татарстанның халык артисты Луара Галимҗан кызы Шакирҗанованы чакырабыз. Исәнмесез, кадерле дуслар, иптәшләр, газиз милләттәшләр. Мин Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры исеменнән Татарлар халкым минем газетын котларга һәм дә Татар конгрессына зур рәхмәт әйтергә килдем. Татар халкы, татар халкы, татарлар алар театр сөя, артистларны ярата. Һәм шуңа күрә бу гәзиттә беренче номерыннан башлап театрга багышланган сәхифә булдырылды. Һәм 10 ел дәвамында безнең 115 еллык тарихы булган милли театр сәнгатенең иң күренекле шәхесләре, бүгенге йолдызлары һәм дә бик талантлы яшьләре турында минем бер йөзләп язмам дөнья күрде, фоторәсемнәр белән бизәлеп һәм кайда гына яшәсәләр дә театр сөючеләрнең күңеленә ул хуш килгәндер дигән өметтә калабыз. Гомумән, бу гәҗит бөтен гаджетләрдән, гаджетлардан шәбрәк минемчә. Чөнки анда халкыбызның, татар тормышының бөтен өлкәсен яктырткан мәгълүматлар алырга була. Читтәгеләр үзен Казанның үзәгендә яшәгән кебек хис итә, ә без, Казандагылар, читтәге милләттәшләребезнең бөтен тормышын белеп күреп торабыз. Гомумән, минем бу газетны укучыга шагыйрәнең сүзләрен бераз үзгәртеп былай диясем килә. Син яшисең, димәк, милләт булып, җир ананың татар баласы син. Бу газетны укып барсаң гына, мәңгелеккә җирдә каласы син, татар баласы. Кадерле дуслар, мин әлбәттә коры сүз белән генә килмәдем. Безнең инде 95 ел буе үлмәс, уңмас булып килгән сәхнә тылсымы булган, халкыбыз бик яраткан зәңгәр шәл белән килдем. Ләкин иңгә сала торганы белән түгел, ә Сәлих Сәйдәшев җырга салганы белән. Һәм хәзер сәхнәгә озак еллар буе төп Булат ролендә җырлаган, уйнаган, хәзер инде шул спектакльдә ишан булган, танылган, яраткан артистыбыз, Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәтовны чакырам һәм Кәрим Тинчурин белән Сәлих Сәйдәшевның иҗади әсәре Зәңгәр шәлдән Булат ариясын ул сезгә бүләк итә. Дусларым, сагынып кайттым. Дусларым, ерак җирләрдән. Шахтерлар, батыр егетләр. Дусларым, сәлам әйттеләр. Якын дусларга, матур кызларга. Кодача, өлешсез калма. Анда юк. Санын номерлар тагып, меңәрләп кенә саныйлар анда. Эй! Сөйгән яр бәгърем хәлеңне, сөйгән яр белә алмыйча, зарыгып чит-ят илләрдә, сагынып туган җирләрне, сәгатьләр үтте, ай еллар булып, раушандай йөзен күрә алмыйча. Анда юк урак, анда юк сабын, анда икмәкне алалар сатып, эшчеләр санын номерлар тагып, меңәрләп кенә саныйлар анда. Эй! Әсхәт Хисмәтов. Баянда Әхмәт Каримов һәм Булат Хисмәтов. Татар моңсыз яши аламыни? Татар күңеленә моң кирәк. Тальяныңны гына кушып җибәр, дәррәү кушылыр аңа мең тирәк. Газета битләрендә татар моңына да зур игътибар бирелә. Моң ул әсәрнең җаны сәхифәсендә халкыбызның танылган җырчылары белән кызыклы, эчтәлекле әңгәмәләрне укучылар бик ярата. Җырчыларыбыз да ул очрашуларда теләп катнаша. Бүгенге кичәбездә чыгыш ясаучы хөрмәтле артистларыбыз әлеге сәхифәнең геройлары. Хәзер сүзне яраткан җырчыбыз, Татарлар газетасындагы күп кенә язмаларның авторы, Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәлаховка бирәбез. Бу гәҗит минем өчен бик кадерле. Бәлки бу сүзгә гаҗәпләнүчеләр дә бардыр. Гәҗит кадерле буламыни дип. Була. Чөнки бу гәҗитнең мин инде туганчы ук булачагын, аның әле Илнар Шәйхинең башында идея булып, хыял булып йөргән сәгатеннән, минутыннан беләм. Һәм соңыннан инде без бу газетаны эшли башлаганнан соң дөнья буйлап, төргәк-төргәк күтәреп, дөнья буйлап тараттык. Балтыйк буе илләрендә, Кытай, Финляндияләргә без аны күтәреп бара идек. Һәм аны бик кадерле бүләк итеп, почмакларын бөкләргә дә куркып, өйләренә алып кайтып китәләр иде. Шундый гастрольләр вакытында Алмата шәһәрендә йөргәндә, анда инде минем мәкаләләрем күренә башлаган иде. Гомумән, сәнгать кешеләре белән, сәхнәдә эшләгән кешеләр белән кызыксыну зур халыкта. Бәхтияр Табиев дигән Казахстанда яшәгән рәссам, кызганычка каршы ул инде дөньяда юк. Хәйдәр Бигичевлар, Сәхәбиевлар иҗатына гашыйк кеше. Алар иҗаты белән кызыксынып миңа сорау биргән иде. Һәм соңыннан кайткач мин аңа җавап итеп, шушы Халкым минем гәзитендә, баштагы чыгарылыш исемендә Тау чишмәсе дигән зур мәкаләләрем күренде. Аннан соң фольклор турында. Гомумән, безнең татар дөньясында бүгенге көндә татар телле музыка белгечләре юк. Татар телендә язучы. Алар язмыйлар. Шуңа күрә бик күп очракта миңа мөрәҗәгать итәләр һәм татарлар газетасында да менә без 10 ел буе инде алар белән бергә хезмәттәшлек итәбез. Ул музыкантлар, ул җырчылар, ул опера җырчылары, ул халыкчан эстрада җырчылары, яшьләр иҗатлары, барысы да, барысы да шушы газет битләрендә үзләренең иҗатлары белән халык кулына гәҗит аша керделәр. Мин моңа бик шат. Газетны ачып җибәрү ул бер нәрсә түгел. Бик күп 10 ел элек газетлар ачылдылар. Аларның күбесен сары дип әйттек инде без. Әмма ләкин аны яшәтү иң авыры. 10 ел буе шундый тирән мәгънәле, эчтәлекле, халык күңеленә яраклы, тарихи мәгълүмат биргән Чын сәнгатькәрләрне, бөек Илһам Шакировлар, Зилә Сөнгатуллиналар, Римма Ибраһимовалар һәм башка бик күп шәхесләрнең чын профессионал һәм ни өчен алар шушылай даһи булганлыкларын музыкаль телдә аңлатып бирә белгән газетка кызыксыну бик зур бүгендә. Татарда гәзит уку бар, татарга гәзит кирәк һәм шушы кирәклек яшәсен иде. Мин моңа бик зур өмет белән калам. Ә хәзер сезгә Айдар Фәйзрахманов музыкасы, Гадинур Морат сүзләренә язылган бер җырым, Агай җыры. Хо! Үтте гомер, күмәр чабып, чаба алмадык атларда. Газиз башлар читтә йөрде, ярлары калды ятларга. Газиз башлар читтә йөрде, ярлары калды ятларга. Эй, җил безнең сәламнәр, илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Эй, җил безнең сәламнәр, илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Үтте гомер, узды яшьлек, читләрдә ят һавада. Әй, җил туган җир һавасын алып килче дәвага. Әй, җил туган җир һавасын алып килче дәвага. Әй, җил безнең сәламнәр, илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Әй, җил безнең сәламнәр, илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Опа! Сызгырып сызуларның үсихәте бараның исләренә төшмәдеме ятка калган ярларының исләренә төшмәдеме ятка калган ярларының. Эй, җил безнең сәламнәр, илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Эй, җил безнең сәламнәр, илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Без җырлаган көйләргә. Без җырлаган көйләргә. Фердинанд Сәлахов. Татарлар газетасы бөтен дөнья татарларын берләштерүче мәйдан. Аның һәр санын Ульян, Санкт-Петербург, Түбән Новгород, Чувашия, Пенза, Ханты-Манси, Пермь, Якутия, Мәскәү, Удмуртия, Самара, Төмән һәм башка бик күп төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез көтеп алалар. Үзләре дә газетабызның геройлары яки хәбәрчеләре. Төмән өлкәсендә чыгучы Яңарыш газетасының баш мөхәррире Алсу Сәгыйтова да бүген безнең белән элемтәдә. Игътибар экранга. Хөрмәтле коллегаларыбыз, дусларыбыз, Яңарыш исеменнән, үземнең исемемнән 10 еллык юбилеегыз белән сезне чын күңелебездән котлыйбыз. Россия күләмендә таратылган газетегезне Төмән өлкәсендә дә яратып көтеп алалар. Газетегез халкыбызга озак еллар хезмәт итсен, аңа тугры укучылар. Коллективка саулык, тынычлык, иҗат уңышлары телибез. Якты теләкләр, кайнар сәламнәр Төмәннән. Милли ашларыбыз татарның йөзек кашы. Милләттәшләребез кайда гына яшәсә дә, нинди генә тәмле сыйлардан авыз итсә дә, аның бәйрәм табыны түрендә гөбәдия, бәлеш, чәкчәк, бавырсак, өчпочмак, пәрәмәч булыр. Әни-әбиләребез милли ризыкларыбызны пешерү серләрен буыннан-буынга кызларына тапшыра, гаилә тормышына әзерли. Ныклы һәм әхлаклы гаилә көчле милләтнең нигезен тәшкил итә. Үрнәк гаиләләр, парлы өлкәннәр Татарлар газетасының үзәгендә. Алар бер-береңне хөрмәтләп, озак яшәү серләрен белешә. Сәхнәбез түренә шундый гаиләләрнең берсен чакырабыз. Зөлфия һәм Җәвит Шакировлар. Хәерле кич, дуслар! Иң тәмле җирендә чыктык. Дусларым, туганнар җыелган, уртага зур табын куелган. Кадерләп, хөрмәтләп, хөрмәтләп килгәннәр, берләшәйек әле дигәннәр. Тагын, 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 тагын да уйнат әле тагын баянда. Гомер ике килми узулар, берләтеп яшәйек гел шулай. Тагын, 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 тагын да уйнат әле тагын баянда. Гомер ике килми узулар, берләтеп яшәйек гел шулай. Менә шулай. Бәйрәм белән, дуслар! Туганнар, гомер бит бер генә, без аның кадерен беләек. Туганның авырын, авырын, җиңелен бергәләп уртага бүләек. Тагын, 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 тагын да уйнат әле тагын баянда. Гомер ике килми узулар, гөрләтеп яшәйек гел шулай. Тагын, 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 тагын да уйнат әле тагын баянда. Гомер ике килми узулар, гөрләтеп яшәйек гел шулай. Алкышлар музыкантларга, гармунчыларга, талантлы егетләргә. Дусларым, аралар бик ерак, күрешеп булмый шул гел генә. Дусларым, сез минем, сез минем күңелдә, җырланып туймаслык җыр гына. Тагын, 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 тагын да уйнат әле тагын баянда. Гомер ике килми узулар, гөрләтеп яшәйек гел шулай. Тагын, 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 тагын да уйнат әле тагын баянда. Гомер ике килми узулар, гөрләтеп яшәйек гел шулай. Тагын, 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 тагын да уйнат әле тагын баянда. Гомер ике килми узулар, гөрләтеп яшәйек гел шулай. Гомер ике килми узулар, гөрләтеп яшәйек гел шулай. яшәйек гел шулай. Гөрләтеп яшәйек гел шулай. Зөлфия һәм Җәвит Шакировлар. Баянда Айнур Муратов һәм Әлфис Галиуллин. Гыйлемле, зыялы, тыйнак татар кызлары киләчәктә гаилә учагын саклаучы әни булсын өчен кече яшьтән үк дөрес тәрбия алырга тиешләр. Бөтен дөнья татар хатын-кызларының Ак калфак оешмасы алып барган матур эшчәнлекне Татарлар газетасы даими яктыртып тора. Бүген безнең кичәбезгә үрнәк гаиләләрне бергә туплаган Самар өлкәсе, Камышлы районы Иске Ярмәк авылында яшәп иҗат итүче, 50 еллык тарихы булган легендар Ак каен ансамбле Татарлар газетасын котларга дип килде. дуслар, туганнар, газиз милләттәшләребез. Рәхсәт итегез, Самара өлкәсе, Камышлы төбәге Иске Ярмәктән, Әнвәр Давыдов, Рөстәм Мингалим, Зыя Ярмәки, Халик Садри туып үскән җирләрдән кайнар сәламнәребезне җиткерергә. Һәм инде менә бөтен татар дөньясына нәрсә яшәргә инде татар дөньясына гына түгел, урыс туйларында да хәтта шушы данлыклы Ярмәк вагына типтерәләр, типтерәлгәннәре. Һәм инде Һәм инде менә үзебезнең менә Татарлар газетасын, халкым минем Татарлар газетасының шулай кечкенә генә юбилее белән котлап, менә безнең якта чәк-чәк бик модада түгел инде, чәк-чәк алгалыйбыз инде. Но безнең якларда менә шулай бавырсакны матур иттереп, тәмле иттереп менә шулай пешерәләр. Менә авыз итегез, рәхим итеп. Ә менә моны инде газетабызның баш мөхәррире, үзебезчә сөйлибез инде без бит, ни, Ярмәк төбәге, шулай үзебезчә сөйлибез инде. Главный редактор Гөлназ Шәйхига тапшырыр идек, аның коллективына, аларга иҗат, тагын да шулай тиражлар күбәйсен. Менә Башкортстаннан килгән кунаклар әйттеләр, бер унар гына гәзиттә яздырсак шулай, тираж зур булыр. Без бергә булырбыз, бергә булырбыз, көчле булырбыз. Татарлар газетасының баш мөхәррире, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Бөтендөнья татар конгрессының мәгълүмат хезмәте һәм массакүләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Фердинанд кызы Шәйхиева. Ул милләте өчен җан атып йөрүче асыл затларыбызның берсе. Газетаның шигарен дә ул юкка гына сөй гомерне, сөй халыкны, сөй халкыңның дөньясын дип сайламаган. Хөрмәтле милләттәшләребез, моннан нәкъ 10 ел элек, 2011 елның март аенда Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның хәер фатихасы белән башланып киткән газетабыз 10 ел менә шушы ул биргән фатиханы тотып, ул куйган кыйбладан тайпылмыйча халкыбызга хезмәт итә. Без татарларның гореф-гадәтләрендә, тарихында, бай мәдәни мирасын да чагылдырып барабыз. Әлбәттә, камиллекнең чиге юк, әле без аякка басып кына киләбез, безгә әле уңына яшь. Алла бирсә, газетның 20 еллыгында, 50 еллыгында бергәләп бәйрәм итәргә язсын. Мин чын күңелдән рәхмәтле газетаның укучыларына, газетаның редакция коллективына һәм газетаның даими авторларына. Без бергә булганда гына көчле, бергә булганда гына зур эшләрне башкарып чыга алабыз. Алла бирсә, сентябрь аенда халык санын искә алачакбыз. Без татарлар, без бер бөтен һәм без бүгенге көндә Россиядә халык саны буенча икенче урында торабыз икән, мин ышанам, без шул югарылыкта калырбыз. Без бергә, без бер бөтен. Һәм менә 10 ел дәвамында без Чуашстандагы Мишәр эстрада фольклор ансамбле белән иңгә иң куеп хезмәт итәбез. Алар безнең бәйрәмебезнең бизәкләре, без аларны яктыртабыз. Менә бүген дә бергәләшеп шушы легендар ансамбль безнең бәйрәмгә килде. Әйдәгез, каршы алыйк әле сәхнәдә Мишәр эстрада фольклор ансамбле. Рәхим итегез, егетләр. Хөрмәтле милләттәшләребез, Чувашиядә яшәгән татарларыбыз исеменнән бүгенге бәйрәмнең котлау сәламнәрен кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Алда көндә бергә шулай яшәргә булсын, эшләргә булсын. Амин. Ә инде бүләгебез Мишәр ансамбле әйттеләр. Кабул итеп тыңлагыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Күлмәгне, бу билеңне, куй самаварыңны бар суга. Шушы гадәтеңне яратмыймын, яшьли өйрәнгәнсең ярсуга. Шушы гадәтеңне Кояшы түгәрәк килеп кунган күкрәк. Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп. Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп. Көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә, көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә. Ишектән килеп кердегез, елмаеп эркедегез. Илдә чәчкә, күктә йолдыз, безләргә күрендегез. Илдә чәчкә, күктә йолдыз, безләргә күрендегез. Көлә күренә, көлә күренә, көлә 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 күренә, көлә күренә, көлә күренә, көлә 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 күренә. Шулы килеп керүләре, елмаеп керүләре, әллә ниләр булып тора, хәле белеп йөрүләре, әллә ниләр булып тора, хәле белеп йөрүләре. Көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә, көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә. Алай итәргә кирәк, былай итәргә кирәк, Гөл җырлагач яме бетә, тәмам итәргә кирәк. Гөл җырлагач яме бетә, тәмам итәргә кирәк. Көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә, көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә, көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә, көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә, көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә, көлә көлгенә, көлә көлгенә, көлә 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 көлгенә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Казаныбыз кунаклары, Татарлар газетасының 10 еллыгына багышланган кичәбез ахырына якынлашты. Иҗат коллективына уңышлар, эчтәлекле язмалар һәм тугрылыклы укучылар телибез. Киләчәктә дә Татарлар газетасы үз кыйбласыннан тайпылмыйча, татар дөньясын бер йодрыкта туплап, берләштереп торсын. Һәр татар мин татар, туган телем татар теле дип җан атсын.